Быелгы Шамил Зиннур улы Закиров исемендәге театр коллективларының 22 нче төбәкара Идел-йорт бәйгесе Россия халыкларының мәдәни мирасы елына багышланды. Бәйгедә Татарстан Республикасыннан 50 гә якын үзешчән театр коллективы катнашты. Сәхнә куелышы, актерлык осталыгы, музыкаль бизәлеш һәм автор салган теманы ачып бирү буенча көч сынашты. Милләтебезнең аксакал язучылары белән бергә яшь буын драматургларының иҗаты да сәхнәгә менде. 1992 елда оештырылган фестивальнең максаты бүген дә бик актуаль. Халык театрларының эшчәнлеген камилләштерү һәм үсеп килүче яңа буында театр сәнгатенә, туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләү. Идел-йорт, гадилектән камиллеккә! Хәерле кич, кадерле тамашачыларыбыз, театр сәнгатен сөюче мөхтәрәм милләттәшләр! Сезне Шамил Зиннур улы Закиров исемендәге театр коллективларының 22 нче төбәкара Идел-йорт республика бәйгесенең җиңүчеләрен бүләкләү тантанасында чын күңелдән сәламлибез! Шушы күркәм залда фестивалебезне гамәлгә куючыларны һәм оештыручыларның исемнәрен дә атап китәргә рөхсәт итегез. Татарстан Республикасы Президенты, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан мәдәният ресурс үзәге һәм шулай ук Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сезнең көчле алкышларыгыз. Безнең информацион партнерларыбыз Казанские ведомости газетасы һәм Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Быелгы 22 төбәкара Идел-йорт бәйгесе Татарстанда Россия халыкларының мәдәни мирасы елына багышланды. Бөтен Россиядән йөздән артык коллектив катнашты. Шулай ук Идел-йорт бәйгесендә катнашучылар сәнгать әһелләре, милләтебезнең күренекле шәхесләре белән оештырылган чараларда да актив катнашты. Ә хәзер инде алар белемнәрен тирәнәйтеп, җиң сызганып, сәхнә дигән могҗизалы дөньяга чумдылар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бәйрәмебез кунаклары, Идел-йорт бәйгесендә катнашучыларны Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ленар Сәетҗан улы Хәкимҗанов һәм Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Данис Фәнис улы Шакиров сәламли. Каршы алыгыз. Хәерле кичләр, хөрмәтле милләттәшләр, тамашачылар, дуслар, хезмәттәшләр. Чыннан да инде менә бүген бик шундый безнең өчен матур вакыйга. Идел-йорт бәйгесе, фестивале тагын шушы менә сәхнәдә бүген инде йомгаклау чарасын уздыра. Фестиваль көннән көн, елдан ел арта, киңәя. Ул инде менә шушы декабрьдә да түгел, ул ел дәверендә бара. Бу безнең һәвәскәр артистларыбызга, театрларыбызга, халык театрларына бер яктан караганда бер зур сынау да шушы бәйгедә катнашу. Икенче яктан караганда бу зур мөмкинлекләр, аралашу, халыкка үзләренең спектакльләрен күрсәтү, халыкка чыгару үзләренең иҗатын. Инде тагын да яңадан-яңа тәҗрибә җыю, өйрәнү һәм дә яңадан бер тагын югары бер баскычка менү дип саныйм мин үзем. Безнең гомумән татар булган җирдә гел театр. Театр ул нәрсә? Ул бүгенге көндә ул җыр да, бию дә, милли гореф-гадәтләр дә, милли киемне күрсәтү дә. Димәк, ул безнең милләтебезне, телебезне, татарлыкны саклауда бер иң мөһим бер шундый бер, мин әйтер идем инде, бер ниндидер хәрәкәт бүгенге көндә. Бик зур рәхмәт шушы бәйгеләрдә катнашучыларга, артистларыбызга, халык театрларына, жюрига һәм дә инде шушы фестивальне уздыруга керткән безнең һәрбер хезмәттәшкә. Безнең 22 нче ел тәмамланып килә. Гомумән, безнең театрларыбыз өчен бик уңышлы ел булды дип, булды дип саныйм мин 2000 2022 елны. Безнең күп кенә яңа премьералар дөнья күрде, күп кенә фестивальләрдә, конкурсларда безнең театрларыбыз беренчелекне алып бара. Материаль яктан бик зур эшләр эшләнде безнең Президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов ярдәме белән, хөкүмәт ярдәме белән. Без инде Россиядә менә бердәнбер регион, Чаллы шәһәрендә без тагын бер зур театр төзеп чыктык быел. Аның алдыннан татар театры төзегән идек, быел Мастеровые рус драма театрын ачып җибәрдек. Менә инде алдыбызда зур гына эшләр тора, шушы Галиәсгар Камал театрына яңа бина төзү, Алла бирса. Тагын да безнең театрларыбызга яңа тормыш, яңа дәрт бирер дип уйлыйбыз без. Гомумән, театрларыбыз яши, димәк, безнең милләтебезнең дә, театр сәнгатенең дә, инде телебезнең дә киләчәге бар. Шуны сакларга кирәк. Шушы эштә бик зур өлешебез безнең халык театрларында дип беләм мин. Шуңа күрә барыгызга да бик зур рәхмәт. Якынлашып килү яңа якынлашып килүче яңа еллар белән исәнлек, саулык барыгызга да, тагын да яңадан яңа иҗади уңышлар, тормышта бәхетләр булсын, тынычлык булсын. Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать, газиз милләттәшләр! Менә әлеге кичәбез Габдулла Кариев, Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская, гомумән, татар театрын беренче оештыручыларның менә спектакле һәм әлеге күренешләр белән башланды. Һәм нәкъ шушы елларда бөек Тукаебызның Театр нурга, яктылыкка илтә дигән шигъри юллары да язылды. Ул юллар бүгенге көндә дә актуаль, алар гомумән татар театрының программасы булып тора, программатик. Бүгенге көндә шигъри юллары һәм программ шигъри юллары һәм, гомумән, әгәр дә тарихка күз салсак, беренче татар театрын оештыручыларның батырлыгына сокланмый мөмкин түгел. Ул вакытта патша цензурасы, жандарм даирәләре һәрбер татар театрының адымын, сүзен, спектакльләрен тикшереп күпме киртәләр аркылы узганнар. Һәм ул вакытны да фидакарь затлар безнең татар театрын Казанда гына түгел, гомумән, Рәсәй улы, Илебез төбәкләрендә дә шушы киртәләр аркылы узып, татар театр сәнгатен үстергәннәр. Һәм бүгенге көндә дә менә әлеге эшнең дәвамы бар. Бер нәрсәгә карамастан, Идел-йорт татар халык театры инде бүгенге көндә аерым бер тулы бер хәрәкәткә әйләнде. Һәм менә минем кулымда Балкыш, Шамил Закировка бер дога дигән китап. Идел-йорт татар халык фестивале бүгенге көндә 22 нче мәртәбә үзенең актуальлеген югалтмыйча, барлык татар дөньясындагы булган татар үзешчән халык театрларын бер мәйданга, Казанга тарта ала икән, әлбәттә, аның нигезендә булган оештыручыларны искә төшерергә кирәк. Ул Шамил ага Закиров, Камил ага Саттаров фикердәшләр, Туфан ага Миннуллин, Һәм башкалар. Әлбәттә, аларның, алар башлаган шушы эш, ә төп мәсьәлә оештыруда, аның менә барлык татар дөньясындагы үзешчән халык театрларын туплауда, туксанынчы елларда, милли күтәрелеш чорында үзенең бөтен гомерен татар сәнгатенә багышлаган, озак еллар дәвамында менә әлеге бинаның Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында директорлык вазыйфаларын башкарган фидакарь халкыбызның сөекле улы Шамил ага Закиров. Менә әлеге Идел-йорт татар халык фестивале дә аңарга бер дога булып ятсын, дога булып ирешсен. Бик зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм кунаклар. Хәзер инде бәйгебезнең жюри әгъзалары белән дә таныштырып китсәк, бик урынлы булыр дип уйлыйм. Әйе, жюри рәисе Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы татар дәүләт драма театры баш режиссеры Олег Кинҗәгулов. Жюри урынбасары Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗанова. Шулай ук доцент, режиссер, профессор Наталья Табачкова. Камал театрында кую цехы мөдире Илназ Сәйгуллин. Концертмейстер, композитор Миләүшә Хәйруллина. Язучы, драматург, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, республикабызның Гаилә икътисадый премиясе лауреаты Данил Салихов. Татарстан Республикасының Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты, Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының Композиторлар союзы әгъзасы Эльмира Галимова. Жюри секретаре, Бөтендөнья. Татарстан Республикасы Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының сәнгать белеме үзәге җитәкчесе, сәнгать фәннәре докторы, Баку Юрматчы һәм Давид Сираҗи исемендәге республика премияләре лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Рауза Солтанова. Татарстан Республикасының Дәүләт премияләре лауреаты, язучы, драматург, Авторларны яклау оешмасы ТАИСның идарә рәисе Рәдиф Сәгъдиев. Давид Сираҗиев исемендәге республика премиясе лауреаты, режиссер Лилия Әхмәтова. Ә ел да безнең жюрига иң авыр вазыйфа йөкләнде, бик күп коллективлар арасыннан иң-иңнәрен сайлап алу. Әйе, алар арасында әле иң яхшы образ тудыручыларны, иң шәп режиссураны ачыклау дисеңме, эшләре бик күп булды, шуңа күрә аларга тагын бер кат алкышлар бүләк итик әле. Рәхмәт сезгә! Әйе, жюриның гадел күзе үткер фикер аша меңәрләгән катнашучылар, йөзәрләгән коллективлар узды, ә хәзер тантаналы рәвештә катнашучы дипломнары белән бүләкләүгә күчәбез. Һәм беренче булып әлеге сәхнәгә Айгөл Әхмәтгалиева пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Баш куян тезләрендә спектакле өчен Башкортстан Республикасы Шаран районы Зирекле авылы мәдәният йортының Нур халык театры коллективы чакырыла, режиссеры, Мөхәммәтшина Руфинә Рәис кызы. Сәхнәгә рәхим итегез. Камил Ибраһим пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Ялгыз каен үзе спектакле өчен Пермь проектларында муниципаль округларда авыл үзешчән театры режиссеры Мәүлетов Эльмар Наил улы бүләкләнә. Әле сезнең сәхнәдә калуыгыз сорала, чөнки без әле күмәк фото ясаячакбыз. Әйе, сәхнәдә калыгыз. Бераз арткарак бассагыз. Шулай ук сәхнәгә чакырыла. Нәҗип Азарбаев пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Кәләш әйттергәндә спектакле өчен Башкортстан Республикасы Нефтекамск шәһәренең Без татар халык театры, режиссеры Алетдинова Эльмира Миньяр кызы. Мөхтәрәм җәмәгать, алкышларыгызны жәлләмәгез. Леонид Соловьев пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Хуҗа Насретдин мәзәкләре спектакле өчен Башкортстан Республикасы Краснокамский районының Замандаш татар халык театры режиссеры Алетдинова Эльмира Миньяр кызы бүләкләнә. Сәхнәбезгә рәхим итегез. Алетдинова Эльмира Миньяр кызы. Ул егетебезнең сәхнәдә бер тапкыр теләк алды, димәк инде икеләтә шушы матур спектакльләре өчен аңа тагын бер кат алкышлар бүләк итик. Фәүзия Курамшина пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Күршеләр арасында шундый хәлләр булды спектакле өчен Түбән Новгород өлкәсе Сергач районы Кочко-Пожар авыл мәдәният йортының үзешчән театр коллективы, режиссеры Мусин Ибраһим Әхмәт улы бүләкләнә. Чын күңелдән котлыйбыз сезне һәм әлбәттә, дипломны алучыларны. Истәлеккә фото, фотографлар, рәхим итегез. Һәм әлбәттә инде сезнең алкышларыгыз булды. Бик зур рәхмәт. Сезне әлбәттә урыннарыгызга озатабыз. Бик зур рәхмәт. Просим вас занять ваши почетные места в зрительном зале. Татарстан Республикасы буенча тәбрикләүгә күчәбез. Шулай ук катнашучы дипломнары белән Кәрим Тинчурин пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Сүнгән йолдызлар спектакле өчен Татарстан Республикасы Актаныш районы Пучы мәдәният йорты Ихлас халык театры, режиссеры Регина Ринат кызы Фәтхетдинова бүләкләнә. Көчле татарлар. Дәвам итәбез. Фәтхулла Абдуллин әсәре буенча сәхнәләштерелгән Яшьлек чәчәк атлы спектакль өчен Татарстан Республикасы Арча районы Җидегән Чишмә Арча халык театры бүләкләнә. Режиссеры Азат Әнәс улы Зарипов. Галәскәр Камал пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Банкрот спектакле өчен Татарстан Республикасы Баулы районы халык театры, режиссеры Сәгыйть Мияссәр улы Әхмәтҗанов бүләкләнә. Республикасы Менделеев районы Тойгуҗа авыл мәдәният йортының Дөрешкәй театр коллективы, режиссеры Гөлнара Гыйният кызы Гайфетдинова бүләкләнә. Наил Гаффаров пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Кызлар биле алган спектакль өчен Татарстанның Тукай районы Күзкәй авылы мәдәният йорты Нур театр коллективы бүләкләнә. Режиссеры Зөлфия Зәкәрия кызы Мәгъҗанова. Бүләкләр тапшырылды һәм истәлеккә фото, рәхим итегез. Бик зур рәхмәт сезгә, котлыйбыз. Шамил Зиннур улы Закиров исемендәге театр коллективларының 22 нче төбәкара Идел-йорт бәйгесенең лауреатларын тәбрикләүгә күчәбез. Әйе, дәвам итәбез. Өченче дәрәҗә лауреат дипломы исемен белдерү вакыты җитте. Данил Салихов пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Өзелгән йөзем спектакле өчен Башкортстан Республикасы Стәрлебаш районы Стәрлебаш авылы мәдәният йортының Стәрле татар халык театры, режиссеры Латыйпова Зөлфия Зиннәт кызы бүләкләнә. Камал сәхнәсендә истәлеккә фото. Зөлфия ханым, Зөлфия ханым, елмаябыз. Котлыйбыз сезне. Сезгә әлбәттә уңышлар һәм урыныгызны. Бик зур рәхмәт сезгә, котлыйбыз. Шулай ук диплом белән өченче дәрәҗә лауреат Данил Салихов пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Язмыш спектакле өчен Ульяновск өлкәсе, Ульяновск шәһәре, Кинзяновка мәдәният йортының Нур татар халык театры бүләкләнә. Режиссеры Җәмилә Зәйнулла кызы Мифтахова. Җәмилә ханым, бик зур рәхмәт сезгә, котлыйбыз. Икенче дәрәҗә лауреат дипломы белән Флорид Бүләков пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Эх, күгәрченкәйләрем спектакле өчен Санкт-Петербург шәһәренең Былбыл татар үзешчән театры, режиссеры Зиннурова Сиринә Минхәт кызы бүләкләнә. Менә шундый күп бүләкләр безнекеләр менә сезгә уңышлар телибез. Без дәвам итәбез, әйе, сезнең урыныгызны тутыруыгызны сорыйбыз. Икенче дәрәҗә лауреат дипломы белән Фәнис Яруллин пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Бер күрешү, үзе бер гомер спектакле өчен Төмән өлкәсе Тобольск шәһәренең Туфан театр студиясе бүләкләнә. Режиссеры Мәдинә Рәхим кызы Уразметова. Чын күңелдән котлыйбыз сезне, уңышларыгыз дәвамлы булсын. Әлеге бүләкләр барысы да сезнеке. Рәхим итеп кабул итегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Беренче дәрәҗә лауреат дипломы белән Уильям Шекспир пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Король Лир спектакле өчен Башкортстан Республикасының Балтач районы Балкыш халык театры коллективы бүләкләнә, режиссеры спектаклендә Гөлчирә ролен башкарган өчен Башкортстан Республикасы Шаран районы Зирекле авылы мәдәният йортының Нур халык театры актеры Лилия Рәис кызы Хәйруллина бүләкләнә. Иң яхшы ир роле номинациясе белән диплом белән Комиссия роле пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Бер күрешү үзе бер гомер спектаклендә Әхмәт ролен башкарган өчен Төмән өлкәсе Тобольск шәһәренең Туфан театр студиясе актеры Кульмаметов Илнар Шамил улы бүләкләнә. Чын күңелдән котлыйбыз сезне, рәхмәт сезгә. Иң яхшы хатын-кыз роле номинациясендә җиңү яулаган өчен Нәҗип Асанбаев пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Кәләш әйтергәле спектаклендә Мәдинә ролен башкарган өчен Башкортстан Республикасы Нефтекамск шәһәренең Без татар халык театры актеры Рәмзия Шамил кызы Зиннатуллина бүләкләнә. Үзешчән театр сәнгате үсешенә зур өлеш керткәне өчен Түбән Новгород өлкәсе Сергач районы Кочко-Пожар авыл мәдәният йортының үзешчән театр актеры Курамшина Фаилә Бакый кызы бүләкләнә. Әйе, сабакларыбызны дәвам итәбез. Өченче дәрәҗә лауреаты дипломы белән Аманулланың Әдәпле әтисләре пьесасы буенча сәхнәләштерелгән спектакль өчен Татарстанның Саба муниципаль районы Балкыш халык театры бүләкләнә. Режиссеры, Юныс Габделлатыйп улы Гиниятуллин. Шулай ук өченче дәрәҗә лауреат дипломы белән Яр Чаллы шәһәре КАМАЗ мәдәният йортының Морозко спектакле өчен Мистерия музыкаль театры режиссеры Динара Рәхим кызы Зинуршова бүләкләнә. Икенче дәрәҗә лауреат дипломы белән Айгөл Әхмәтгалиева сәхнәләштерелгән сәхнәләштерелгән Әмер тәме спектакле өчен Татарстанның Актаныш районы Иске Кормаш мәдәният йортының Нур театр коллективы бүләкләнә. Җитәкчесе Венера кызы Хаҗиева, режиссеры Нур Хөсәенов. Котлыйбыз сезне! Икенче дәрәҗә лауреат дипломы белән Исламия Мәхмүтова пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Мәхәббәт чишмәсе спектакле өчен Татарстан Республикасы Балык Бистәсе районы халык театры режиссеры Илназ Габдрәшит улы Шакиров бүләкләнә. Беренче дәрәҗә лауреат дипломы белән Островский әсәре буенча сәхнәләштерелгән Волки и овцы спектакле өчен Татарстан Республикасы Чистай районы халык театры бүләкләнә. Режиссеры Татьяна Тюленева. яхшы эпизодик роль номинациясе өчен диплом белән Галиәсгар Камал пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Банкрот спектаклендәге Җамалетдин ролен башкарган өчен Баулы районы халык театры актеры Галиуллин Хәбиб бүләкләнә. Махсус бүләк номинациясендә Мензелинск районы Тайкуҗа авылы мәдәният йорты Дөрешкәй театр коллективы бүләкләнә. Режиссеры Гөлнара Гыйният кызы Гайфетдинова. Шулай ук диплом белән үзешчән сәнгать сәнгате үсешенә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республикасы Актаныш муниципаль районы Пүче авылы Ихлас халык театры режиссеры Регина Ринат кызы Фәтхетдинова бүләкләнә. Иң яхшы ир-ат роле номинациясендә диплом белән Рәдиф Җамал әсәре буенча сәхнәләштерелгән Тилмереп дога көткәннәр спектаклендә Ильяс ролен башкарган өчен Мамадыш районы Мамадыш халык театры актеры Айназ Нургалиев бүләкләнә. Иң яхшы хатын-кыз роле номинациясе өчен диплом Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча сәхнәләштерелгән Әрем исе спектаклендә яшь Шаһидә ролен башкарган өчен Актаныш районы Иске Кормаш авылы мәдәният йорты Нур халык театры актеры Фәррахова Таңсылу бүләкләнә. Бик зур рәхмәт сезгә. Мөхтәрәм җәмәгать, тантанабыз дәвам итә. Театр дөньясында күренекле шәхес, ТАССРның халык артисты, режиссер Зәкия Туишеваның исемен мәңгеләштерү максатыннан Әлмәт татар дәүләт драма театры Татарстан Мәдәният министрлыгы белән килештереп, СМП Нефтегаз акционерлык җәмгыятенең финанс ярдәме белән Зәкия Туишева исемендәге премияне гамәлгә куйды. Театр сәнгате өлкәсендәге иҗади һәм иҗтимагый казанышлар өчен Ел саен йөзәр мең сум күләмендә өч премия тапшырылачак. Жизнь и судьба Заки Туешевой была богата, интересна и многогранна. Она была поразительной цельности человек, бесконечно влюбленный в театр. Она была главным режиссером Альметьевского театра, легендой. Мөхтәрәм шәхес иҗатының әлеге чорын истә тотып, премияне гамәлгә куючылар аның берсен республикабызның үзешчән театр коллективларына бирергә карар кылды. Бу урында кул чабылсак та бик урынлы булыр. Итак, лауреатом премии имени Заки Туешевой становится народный самодеятельный коллектив «Дөрешкәй» Тайгузинского языка Мензелинского муниципального района. Директор Гульнара Гайнетдинова. Әлеге премияне тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Ленар Сәетҗан улы Хәкимҗанов һәм Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Данис Фәнис улы Шакировны чакырабыз. Рәхим итегез. Премиясе тапшырылды, безгә кочакларга гына калды. Әле безнең Гран-при ияләрен игълан иткәнче Мәдәният министрлыгында бүләкләрен тапшырсак бик урынлы булыр. Благодарность Министерству культуры Республики Татарстан за вклад в развитие культуры вручается художественному руководителю районного дома культуры Муслюмовского района Республики Татарстан Эльвире Ильфатовне Гараевой. Эльвира Ильфатовна, рәхим итегез. Нагрудным знаком Министерства культуры Республики Татарстан за достижения в культуре награждается Ильфират Зульфанович Зайниев. Ильфират әфәнде, Милләттәшләрне чын күңелдән котлыйбыз, сезгә алар, әлбәттә инде, алга таба да уңышлар телибез һәм инде урыннарыгызга озатабыз. Бик зур рәхмәт. Һәм иң дулкынландыргыч мизгелләр безнең килеп җитте. Күмәк фото ясагач, без Гран-при иясен игълан итәрбез. Әйе, бу мизгелләр инде тарихта калды. Рәхмәт сезгә. Һәм Гран-прига ия булган коллективларны игълан итәбез, Ибраһим Садыйков пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Халисә Уразова тәрҗемәсе Хуҗа Насретдинның Биш хатыны спектакле өчен Чиләбе өлкәсе Чиләбе халык театры коллективы бүләкләнә. Режиссеры Кадыйров Рәмил Зиннур улы. Көчле алкышларыгыз. Менә шулай сертификат та тапшырыла, 500 мең сум акча. Чын күңелдән сезне Татарстан Республикасы буенча Шәмсинур Закирзадә театр коллективларының 22 нче төбәкара Идел-йорт бәйгесендә Репетиция әсәре буенча сәхнәләштерелгән Зәңгәр шәл спектакле өчен Татарстанның Мөслим районы Мөслим халык театры бүләкләнә. Режиссеры Синара Ягъфәр кызы Ягъфәрова. Искәртеп узарга кирәк, бу Татарстан Республикасы буенча Гран-при иясе. Көчле алкышларыгыз. Шулай без сәхнәгә Мөслим муниципаль районы башлыгы Әлфия Роль булып Хуҗин һәм Зәңгәршәл спектакленең режиссерын Синара Яппарованы чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле сүз сезгә. Хәерле кичләр, хөрмәтле милләттәшләр. Бу инде безнең өчен чынлап та зур горурлык. Мөслим районы инде ул татарларның яшәешен, татарларның менә ничек матур иттереп яши беләләр, гореф-гадәтләрен саклый торган районнарның берсе. Без инде бу театр менә быел бит инде Бердәмлек дигән сүз күбәйме? Без бердәм булганда гына көчле, бердәм булганда гына яши алабыз дигән сүз. Ә театр чынлап та берләштерә икән. Без бу театр белән Оренбург өлкәсендә булдык. Менә шулай тулы зал белән, матур иттереп, Оренбургның уртасында 15 минутлап басып кул чаптылар. Сарман районында, Минзәлә районында, Тукай районында булдык. Казанда ике тапкыр булдык. Чөнки театр, кая гына барсаң, ул бөтен җирдә татар халкы аны көтеп тора. Бик зур рәхмәт менә мондый конкурслар оештырган өчен. Безнең инде артистларыбызга зур рәхмәт. Министерство культурага һәм инде безнең татар конгрессына. Бу бик зур бәя, барыгызга да бик зур рәхмәт. Алда да без бу инде үзебезнең традицияләрне алга таба үстерербез, тырышырбыз дип сезгә сүз бирәм. Рәхмәт. Матур сүзләрегез өчен сезгә рәхмәт, Альберт Робертович. Инде, хөрмәтле кунаклар, сезне озатабыз. Бик зур рәхмәт сезгә бүләкләү тантанасында катнашканыгыз өчен. Әй, әлбәттә, фонд Алкышлар, әлбәттә, тынмый. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйе, менә шулай югарылыкта да безнең инде бүләкләребез тапшырылып бетте. Ә инде әлеге бәйгене нәкъ менә шушындый тантаналы өлеше Татарстан Яңа гасыр телеканалы алып баручысы Идел Кыямов, Һәм Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе алып баручысы Айзилә Батырханова алып бардылар. Ә инде хәзер Камал театры сәхнәсендә 2022 нче елның Гран-при иясе Мөслим халык театрының Зәңгәр шәл спектакле. Көчле алкышларыгыз белән каршы алыгыз. Что, все сейчас? На 2 часа. Все, готов? Слушай, ну нормально, как раз 21:30 заканчиваю. Рации обратно? Да, да. Слушай, а спектакль они будут просто своими голосами говорить, да? Как в начале вот. Да, но там эти подвесные микрофоны есть, работают. А, есть, да, чуть-чуть? Ну, они на мастер сюда будут, да? Твоя очередь. Просто пока фон. Сәхнәне ача башласагыз, музыканы бетергәч, чыгабыз. Подавай счет и начали. Что-то тише. Нәрсә шыңшыйсың анда көпә-көндез? Кортлы баш! Әллә эшең бетте? Матка киекре. Син нигә мине һаман рәнҗетәсең, Җиһанша бул? Син нәрсә? Атаң урынына калган абзаңа сүз әйтмәкче буласыңмы? Түк бу суларыңны. Бисмилласыз су тәһарәткә дөрес түгел. Нәрсә карап тоттың? Шайтанга азык булгыры! Кара Алар көтүдән кайтуга, колагың әзер булсын. Җыйнамас. Үле! Ирен тана! Фу, хайван! Бишектәге бәбиләр. Сөлге. Яулык таяры. Ир булмаса, тастымал. Үзең түләп ал. Агарлык капкан булмаган, сөйгән ярым уңмаган, яулык чигеп куймаган, сөлгесен тукымаган, тастымалын юмаган, ә иртәгә Сабан узарлык атым бар, мәйданга чыгарлык даным бар. Илчегә үлем, көнчегә кием юк. Илчегә үлем, көнчегә кием бездә бар. Эй, матур яр, киемең тар булыр, кисәң күзең шар булыр. Ни бар? Инештә сулар шаулый, сабанда тургай сайрый, ил егете ил кызыннан чүпләмле сөлге даулый. Инештә су шауласын, кырда тургай сайрасын, ил егет ил кызыннан сөлгесен түләп алсын. Кыз булса, кыз булсын, күктәге йолдыз булсын, җир төсле юмарт булсын, егетнең күңелен күрсен. Кыз булса, кыз булсын, күктәге йолдыз булсын, җир төсле саф булсын, егеткә Кыз булса, кыз булсын, күктәге йолдыз булсын, җир Ак кашкалы аргамак саманда узам, диде. Ил батыры нык бүләк саманда җиңәм, диде. Ил батыры ак бүләк хәзерләп куйсын бер бүләк. Ак кашкалы аргамак бәйгедән алдан килсә, ил батыры нык бүләк мәйданда сүз чыкса, ил батыры ак бүләк әзерләп куяр бүләк. Аргамагым канаты бар, һәрберсе таң белән. Үземнең сәләтем бар, алып салам. Йөзе булса, булсын, ике күзе булсын. Сине хак түләмәсә, күз алдына юк. Кыз булса, кыз булсын, синең төсле шук булса. Сөлгесен бирмәсә, иртәгә җиргә. Кызлар, егетләр, Йөрәктә генә әйттем дә бирдем бит. Булмаса булган икән, мин дә үзем белән алып китәсең. Мин дә шахтер булам. Әллә булмас дисең. Бар, бар, сине генә көтеп торалар. Булат шулай диген, эшчеләрне меңәрләп кенә саныйлар дигәндә, энекәш тә үсеп җитте. Бер колач җиргә, ике егеткә эшләрлек эш тә юк. Киләсе язга Сабантуйга бергәләшеп кайтырбыз, а? Эй, егетләр! Мин дә шахтер булам! Номерлар тагын. Синең шикелле писарь булып кайтам да, Замираны яптырып. Ябышсалар ябыштырырсың. Ну, егет, уен яман түгел икән. Ярый. Алла бирсә барысын энекәш, барысы. Ләкин менә мин дә шулай уйлаган идем да. Алла кайткачтын берлә уенга асылучы әле. Як, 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 фак, фак. Алып кайткан бүләгемне ерак китерергә дип куркып торам. Хәбәрне салды. Төтене бу якта икән. Төтен генәме, егетләр? Мәйсәрәнең бит очларында ут янкылары. Яулыгын алып калмаса ярар. Булат абый, бүләкне олы муллага садака бирә кебек бирмиләр, җырлап биеп бирәләр. Ашыкмагыз әле, кызлар, минем бүләк бит берәү генә. Сөйгән кызым җәү сөйгән. Булат дус, Авызларына саескан төкерергә бу хатын. Сүзне җыямассың. Алай димә, Әптери. Бүләге нәрсәдер бит әле. Кара, кара, кара. Моның да теле чыкты. Булат абый, бүләк, бүләк дисең, ә бүләгеңне күрсәтмисең. Эх, кызлар. Бүләкне бит аны бүләк багу мәҗлесендә генә күрсәтәләр. Шулай бит, егетләр? Бу сөярлек бүләк түгелдер әле. Юк. Болай гына бушлай күрсәтә торган бүләк түгел. Коры мулламы, корымсызмы, менәсе икенче эш. Ләкин бушлай күрсәтми. Кемгә соң ул бүләк? Аңа. Кемгә? Аңа! Кемгә? Аңа! Уй, аны сорау, берәр иске чабата алып кайт. Чабатамы? Чабата! Чабатамы? Чабата! Менә. төш. Мин сине шунда көтәрмен, ярыймы? Ярый, җаным, ярый. Ярый. Шунда күрешербез. Ярый, ярый, күрешербез. Нәрсә бу? Ах, син тәре тактасы. Кил әле монда. Бар әле. Урынына кала. Әси. Шахта шайтаны. Җаныңа сусаган булса, мырлар. Кара әле, Җиһан агай. Сине менә бер бер рәхәтләндереп күрешкән дә юк. Әллә мин әйтәм бер булмаса, хаҗиларча күрешеп алыйк әле, ә? Все, выбирайте, выбирайте, чем. Хәзер бер секунд. Открываем. Картлар, утырышыгыз. Утырышыгыз. Җамал әби, менә бу йомырканың Ишан хәзрәт алмаячак. Кара әле ничек чәберчәкләнеп беткән. Картлар, сәдака китергән белән әзрәк булса да карап китергә кирәк. Саттар агай, мондарак алып кил, күчтәнәчеңне. Бу ярлы-ягына сәдакасы түгел. Күп түгел, биш пот бодай. Ишан хәзрәткә үз кулларым белән бирермен, Алла бирса. Нишләп алай булды икән? Кара тавык йомыркасы иде бит җан. Ай, Гөлҗамал әби! Картлар! Ишан хәзрәт хәзер чыгам диде. Тәһарәтен яңарта. Килгән китә күрмәсен. Нишләп әле монда халыгыз? Мөхәммәт агай! Кил әле монда. Бар, төгеш, Мәккә кяферләре монда чакыр. Сәдака килсен. Башка чакырсыннар. Фатихасыннан кала күрмәсеннәр. Бар, бар, бар. Хәзер, хәзер. Аттым да җиләк. Хәзер, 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 хәзер. Көн саен бит чакырып булмый. Ишан хәзрәттән. Иртәгә иртән иртүк китәм диде. Җәмәгать, ишан хәзрәт чыга. мәсьәлә шулай. Ишанкаем, ә менә бусы минем сәдака. Төп төгәл 5 пот бодай, ишанкаем. Үз кулларым белән үлчәп тутырдым. Ышанмасаң, ишанкаем, кайткач үлчәп карарсың. Ә менә бусы, ишанкаем, Ишмат куар чәе. Тик мунчадан соң һәйбәтләп чәй эчерсең, ишанкаем. Фатихасына күрә садакасын да бирерсең инде, ишанкаем. Ла илаһа иллаллаһ. Аллаһу акбар. Ә менә менә бу кайсы кызныкы микән? Минеке, хәзрәткәй, минеке. Өшкереп кенә бирсәңче, хәзрәткәй. Хуш. Ягъни мәсәлән, фараз кылдык, бинәмәлин кем кортка эш нидә микән? Сыерыбыз сөт бирми, ятим балалар ачтыралар, хәзрәткәй. Сезнең сыерыгызның хәле яман. Сезнең сыерыгызның хайваннарның кяфер икән. Алла сакласын. Алла сакласын. Ягъни мәсәлән, Әбу Җәһил сыерының нәселеннән килгән сыер икән. Әйе, аның сөтен көннәренә шайтаннар, шүрәлеләр, йорт ияләре һәм дә төрле-төрле гыйфрит пәриләр савып эчә икән. Алла сакласын. Алла сакласын. Кем кортка богзавыгыз ни хәлдә микән? Богзавыгыз. Бозавымы? Бозау бик һәйбәт, бик хөр. Көтү дә бозау хәзрәткәй. Менә бит ул хикмәт шул богзауда инде. Ягъни мәсәлән, ул богзау, богзау түгел инде. Бозау, хәзрәткәем, бик һәйбәт, бик көр бозау. Бозау, бозау. Күрер күзгә генә ул богзау. Асылда богзау түгел, шайтан, пәри ул. Алла сакласын, Алла сакласын, Алла сакласын. Булмас, хәзрәткәем, пәри булмас. Бик һәйбәт, бик көр бозау. Сикерә дә, акыра да, бозау, Мотлак хәзрәткәем, пәри дим. бозау. Мотлак пәри ясаган кеше мәңге оҗмах йөзе күрмәс дигән китап. Мин әйтәм, дөньялар елдан-ел бозыла килә. Әле моңарчы мөселман сыерлары кяфер пәри бозаулар бозаулап утырганнар. Әйе, менә ансыз заманда. Ахыр заманда алдыннан дөньяны кяфер пәриләр бозаулар каплар дигән китап. Әйе. Алла сакласын! Алла сакласын! Алла сакласын! Соң, хәзрәткәй, без наданнарга юл күрсәтүче сез бит. Зинһар өчен безне бу кяфер бозау бәласеннән коткара күрегез. Мин нәрсә дә әйтә алмыйм кем кортка. Шайтаннар, шүрәлеләр белән талаша-талаша картаеп та, алҗап та беттем инде. Эй, хәзрәткәем, берүзең бет син, берүзең бет ул. Әйе. Соң, хәзрәткәй, хәзрәткәй, бу кяфер бозауны хәзер кайларга куйыйм? Әле мин әйтәм, кем кортка бәхетегез бар икән, әйе. Әгәр дә ул бозау үсеп сыер булса илә, шул сыерның сөте булып сөтен савып эчкән булсагыз иде, ахирәттә мәңгегә Кәүсәр шәрабеннән мәхрүм булып калырбыз. Алла сакласын, Алла сакласын. Соң, хәзрәткәй, хәзер бу кяфер бозауны хәзер кайларга куйыйм? Син аны кем кортка менә Җиһаншаның шушы капка төбенә китереп бәйләп калдыр, әйме? Әйе, мин аны беренче әтәчләр белән, әйе, догалар белән әйбәтләп иманга китермен, әйе. Догалар белән иманга китергәч, бозавыгыз да терелер, әйе, сыерыгызның сөте дә булыр, әйе. Әле мин сезнең иманыгызның ныклыгы өчен менә бу печәнне дә өшкереп бирим әле. Безгә дә, әйе, безгә дә кирәк. Шифасы, шифасы. Шифасы, шифасы. Ла илаһа. Аллаһу акбар. Китап мондый эшне ашыгычлык нәрсәгә куша, чөнки әле ул бозау ябалак, ярканат булып эчеп китү куркынычы да бар. Алла сакласын. Алла сакласын. Хуш. Ярый, хәзергә өйләрегезгә кайтып торыгыз, әйе. Безнең монда авызда мөмин мөселманнарга әйтеп кемнәр килмәгән, килеп бетерсеннәр. Әйе, сәдакаларны китереп бетерсеннәр, кемнәр килмәгән, Фатихадан мәхрүм булганнар. Аллаһның ризалыгы шул. Җиһанша, ау. Су чыгара кушырайымы? Ярый. Ярар, хәзрәткәем, ярар, ярар. Ишанкаем, намаздан соң туп-туры үзебезгә кер. Бик һәйбәт каклап куйган казым да бар. Җелек инде менә, өстәлгә куярга да кызганыр. Әнә син дә кер. Рәттә бар, төрек малае. Теге миңа сул яктан минем монитор, минем JBL бар бит әле. Әйе, мин караганда сул якны. Сүндереп киләм сине, просто сүндереп бер. Аны. Шәп, тавыштан. Аны. Проблеманы таптым. Буйсыннары җәннәт хурланыкы кебенәкәсе. Алмаз барып җитә алмыйсың. Минеке. Китапта хәрефне Аллаһ җитә алган кушылган адам. Алмаз шулмы? Алмаз шулмы? Нәрсә? Subhanallah. Бик матур исем әйе. Сөләйман пәйгамбәрнең дә бишенче хатыны Ләйсән атып булган икән дигән китап әйе. Җиһаншаны кардәш кыласың бар. Әйе. Җиһан абый белән минем әти бер туган. Мәрхүм Мифтахетдин турында сөйлисең. Әтиең бик әйбәт кеше. Урыны оҗмахта булсын. Алмаз шул. Өйдә утырып тор. Кил, били кил. Кабатла. Йөзеңне ач, чибәр. Йөзеңне ач. Ишаннар алдында һәр нәрсәне ачып күрсәтергә китап рөхсәт итә фаразан. Кая, кая әле йөзеңне, кызым? Кара әле, кызым. Тәмам пешеп җиткәнсең икән бит син. Мисали пешкән кура җиләге. Монитор булдым соң. Карыйм әле. Кара әле, кызым. Сиңа караганда синең күкрәк авыру булып ашаган күкрәкләрең сызламыймы? Юк, хәзрәт. Бер җирем дә сызламый. Алай кырт кисмә, кызым, әйе. Авыру төрле-төрле була дигән китап, әйе. Мәсәлән, эчкән авыруы, батыни авыруы, әйе. Менә монда күкрәккә җеннәр килеп ялый, әйме. Алар эчтән иманны кимереп яталар. Аларны Догалар белән кысып тузгытып куып чыгарга кирәк. Кая әле, карыйм әле. О, бисмилла. Хәзрәт, нишлисез? Мин кычкырам. Кычкырма. Кычкырма. Беләсең син. Кычкырма, кычкырма, кычкырма. Юк, юк, юк. Алай ярамый, хәзрәт, ярамый алай. Хәзрәткәем! Хәзрәткәем! Теге, теге кия кыргызларына карап кайттым. Бик тә таза, сәламәт, нәселгә калдырырга лаек. Сиңа сөйләргә оныткан икән. Бая төшке аштагы сыяткыч гаҗәп хикмәт эш күрдем бит әле мин. Ә, хәерлегә булсын, хәзрәткәем, хәерлегә. Шайтанга һичбер вакыт шайтан итешенми. Хәерлегә булса кирәк. Гаеп миндә, хәзрәткәем, гаеп миндә. Шушылай икәү генә утырабыз икән, әйме, имеш. Менә шушы иннектә бер ап-ак күгәрчен җим җыеп, җим чүпләп йөри, әйе. Яңадан менә шушы капкадан Хызыр галәйһиссәлам килеп чыкты да, үзенең яшел таягы белән сиңа төбәп күрсәтеп, Әй, син Алла бәндәсе, Мөхәммәд өммәте Җиһанша, диде. Үзе миңа шулай дидемени? Менә шушы ак күгәрченне ал да, үзеңнең ишан хәзрәтеңә тапшырып һибә итеп бир, диде. Бүләк итеп, диде. Яңадан син шушында бардың да, күгәрченне алып, минем кырыма тезләнеп, Ишан хәзрәтем, менә шушы күгәрченне сиңа тапшырам, кабул итеп алдыңмы? Мин кабул итеп алдым, дидем. Яңадан менә шушы иннектән Сөләйман пәйгамбәр килеп чыкты да, шушы ак күгәрчен белән икебезгә никах укыды. Яңадан Алланың хикмәте, әйләнеп карасаң, баягы ак күгәрчен синең тәрбиядә үскән мәрхүм Галәхи мужик Мифтахетдин кызы Мәйсәрә булып чыкты. Хәзрәткәем, чынлап та хикмәтле төс булган икән бит. Мин үзем дә шулай дим. Ләүхел мәхфүздә безгә хәтле шәр булырга язган булса, бер ишәр хәл дә юк әле. Гәрчә миңа моның өчен карт хатынымны аерырга туры килсә дә, бер әйбер нәрсә булмый әйе. Чөнки мөэмин мөселманнарга биш хатын белән тору бик үк мәмдүх түгел. Мөстәхәб барың дүрт китап. Шулай әзме? Әйе. Җиһанша, нәфил намазларыбызны укып кайтып кайтыйк. Тәһарәтең бармы, Җиһанша? Бар, бар. Тәһарәтең бармы, Җиһанша? Бар, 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 хәзрәткәем, бар. Яхшы. Тәвәккәлгә тәкъсир. Китап нәрсә куша, шулай булырга. Үз хәләл хатынымны аерып, сиңа да бирергә риза. Калганын үзең карарсың инде. Алла бик күркәм. Менә капкаңны бикләп йөреп, бик күркәм итәсең, чөнки Хак Тәгалә сакланган мөселманнарны гына саклармын дигән әйе. Лә илаһә иллаллаһ, Мөхәммәд Расулуллаһ. Озакка кайттыңмы? Эй, Мәйсәрәкәем, ничек кунак итәрсең бит әле, ә? Булат бәгърем, илдә кал. Мәйсәрәкәем, син елыйсың ахыры. Юк, юк. Шатланганга куанма. Булат бәгърем. Булат абый. Булат җаным. Шул хәтле сагындым. Шул хәтле сагындым. Мәйсәрәкәем. Язган хатларыңны укый-укый, төннәр буе йоклый алмыйча ята идем, Булат бәгырем. Сине күрәлмич үләрмен төсле тоела иде. Заһирә синең кайтканыңны әйткәч, тыннарым кысылып, башларым әйләнеп, чак-чак кына аяк өстендә кала алдым. Беләсеңме нәрсә, Булат бәгырем? Безгә монда озакка калырга ярамый. Син бар, су буена төш. Бераздан мин дә килермен. Мәйсәрәкәем, әйдә хәзер төшәбез. Юк, юк, әйтәм бит, ярамый. Хәзер ярамый. Хәзер ястүдән кайтырлар. Аларга өстәл әзерләп, самовар яңартасым бар. Син бар, бара тор. Бераздан мин дә килермен, ярыймы? Аларга? Кара әле, Мәйсәрә җаным. Мин монда авылда юк чакта синең монда әллә нинди туганнарың, дусларың әллә нинди каргаларың җыелган. Кырыңда мондый лачын егет булганда төкерсен ул каргаларга. Юк ла, Булат бәгърем. Ишан хәзрәт белән Җиһанша абый шуларга. Әле ул ишаныгыз һаман сабакны саен соранып йөриме? Кайда куймакчы була ул байлыгына, карт шайтан? Эх, шахта базларына төшереп дөмектерәсе иде үзен, ә? Булат бәгърем, ул ишанга быел әллә нәрсә булган. Әллә саташа башлаган шунда. Нигә? Бая күзләрен тозландырып миңа әллә нәрсәләр ди. Нәрсә ди? Әллә нәрсәләр ди. Өшкерергә кирәк ди. Күкрәкләреңә җен-пәриләр оялаган ди. Ай, карт шайтан, ә? Аның үзенең чалмасына җен-пәриләр оялаган. Эх, кулларыма эләксә, мин аны үзем өшкерәм, үзем өшкерәм. Булат бәгърем, бу йортта тәмам торыр хәлем калмады. Бер яктан Җиһанша абый кыйный, тирги. Икенче яктан, төннәрен әллә нинди исерек кешеләр килеп, эчеп, сугышып бетәләр. Төрлечә мине мыскыллыйлар. Әле ул Җиһанша агаң һаман ат караклыгын оныта алмыймы? Инде аны күптән авылда җыен җыеп, приговор чыгарып куасы иде үзен авылдан. Төрмәдә утырган чакта бераз күңелем тынычланган иде. Шул ишанга кул биргәч, бигрәк тә явызланып китте. Әй, ярый, Мәйсәрә җаным, борчылма. Кулыма эләксәләр, мин аларны үзем өшкерермен дә, үзем кочам аларны. Мәйсәрә җаным, менә бит нәрсә. Мин бит авылга туй итәргә дип кайттым. Туйлык акчам да бар. Синең уең искечәме? Мин әйтергә дә оялам инде, Булат бәгърем. Бүген үк алып китсәң дә риза. Менә булды гына бу ичмаса. Алла бирса, бер атнадан гөрләтеп туй ясарбыз. Туйлык акча ясар өчен ике сменада эшләргә туры килде. Бик күп еллар эшләгән абзыйларның миңа карап күзләре китә торган иде, Бәйсәрәкәем. Кыен булгандыр инде, мескенкәем. Нишлисең бит? Эш, эш инде. Эштән курыккан юк. Эх, Мәйсәрә җаным. Шахта базларында шушы кулларым күмер куптарганда, күңелем сине уйлый торган иде. Бик күп җирләрдә йөрдем, бик күп авылларны күрдем. Ләкин матур кызларны, матур авылларны һәм матур җирләрне үзебезнең авылдан башка һәм синнән башка матур кызларны күрә алмадым. Эй, Мәйсәрәкәем, анда бит сандугач тавышы түгел. Бака тавышы да ишетелми. Машина шыгырдый да, машина шыгырдый. Эх, Мәйсәрәкәем, әйтәм, Алла бирса. Бабу, Булат бәгърем кайттылар. Син бар, су буена төш. Шунда күрешербез, яме, бәгърем? Али хәлбүке хәлфә, күгәрченнең карчыгасы да бар бит әле. Карчыгасы булса, аучысы да була. Тот! Хәлфә! Морда! Закрывайте опцию, да, опцию. Хәзер булса да башлагыз. Торам әз генә булды ма? Бирә башлады. Перерыв ясамаска кирәк, чыгып китә инде. Шулай икән, залга төшеп. А ты кто все эти люди, которые ушли только что? Ну, ты видел, сколько народу сейчас? Это каждый год так. Перерыв на ун гына минут булсын. Типа первая часть закончилась, да? Ну, когда темнота была. Тут в основном вот эти народные театры каждый год так происходит. Понятно, то есть им неинтересно за своими коллегами смотреть. да? Ну понятно, уж так еще молодым ехать. А? Еще молодым ехать сколько? Ну да. Нам тоже 5 часов ехать. А вы муслимов через Челны едете или... Там до Челнов быстро, а уж после Челнов дорога хорошая, до Челнов. Главное, чтобы погода была нормальная. Нигә болай кайгырасың, Мәйсәрә? Кара әле, чыбылдыкларыңда нинди матур булды. Озакламый ишан хәзрәт тә килеп җитәр. Мин Мәйсәрә урынында булсам, күрсәтер идем ул сасы дуңгыз кешене. Кемгә? Кемгә булсын? 70 яшьлек ишан киявебезгә. Әллә ниләр сөйлисең. Ишан хәзрәт турында дуңгыз дисең, тәкә дисең. Тәүбә, тәүбә диген, җир йотар үзеңне. Йотмаган кая? Әнә, берәүнең яшь гомерен әрәм итеп, канлы яшь түктергән өчен аның үзен җир йотарга тиеш. Булат абыйның сүзләрен сөйлисең, Заһирә. Булат абыйның сүзләрен сөйләсәң, Борчылма әле, Мәйсәрәкәй. Булат абый борчылмаска кушты. Ахирәт, җырла әле әйдә. Җырла әле, Мәйсәрә. Нәрсәгә? Нишләп монда кеше катакта йөрисең? Ашыгышты минем өемә. Котырган эт төсле күзләреңне акайтма миңа. Күрәм бастыралар. Кысаларыңа кетеп, нәрсәне эшләргә ташым бит. Курыкты ди менә, калтырап төште. Ха-ха-ха. Бар минем өемә! Кылычка төсле канатларыңны җәймә миңа. Мин Мәйсәрә түгел, кайтарып та бирәм берне. Баласы, син күбрәк безнең кырыя зимагур Булат абыең белән чуалып йөрсәң, рәт итеп кәтертергә җибәрмә. Син аны. Юк, зинһар миңа, абый, зинһар тимә. Ул миңа килгән минем кунагым. Нәрсә? Сиңа килгән кунак? Ә. Кагылма миңа, карак баш! Беләсеңме, хәзер моның өчен мин нишләтә? Юк, юк, зинһар, абый, абый, тимә. Чучкасынан чинап торасыз монда! Сезгә дә кирәкме? Син кая барасың, эй? Ишан хәзрәткә кияүгә чыгасының кадерен белмичә, мин белән уйнакчы. Иртәгә никах! Минем икмәгемне ач. Бирәм тама. Кем шуна чучкалый? Әгәр дә мәгәр ашарга уйласа, балта белән башына бер менә. Анаң аерыласың. Синең сыңа этләрне үтерсәң дә, юк, үтермәсәң дә. Закон да юк, суд та юк. Хайван! Үтер мине. Үтер. Анамны салынды мине үтер. Ох, син ана! Шәй булмаса, шәй булмаса! Кияүгә чыгарга ризамы? Юк. Юк, юк, юк. Юк. Юк икән, минем исән-чугы юк сиңа. Менә. Җиназам теге кара келәттә көтә. Кияүгә чыгарга ризамы ди? Юк, юк. Юк, ишан хәзрәт, юк. Ма, мулла дошман. Юк, юк. Менә кызы. Иртәгә никах. Коткарыгыз мине. Коткарыгыз. Булат бәгырем, коткар мине, коткар. Мәйсәрә, мин хәзер. Булат абыйны чакырам. Булат абый! Булат абый! Булат абый! Мәйсәрә. Мәйсәрә, нәрсә булды? Нәрсә булды? Коткар мине, зинһар, Булат бәгырем, коткар. Тукта әле, аңлат әле. Нәрсә булды? Әйдә, качыйк моннан, Булат бәгырем, зинһар, Аңлат качыйк. әле, аңлат әле. Качыйк моннан әле. Бу җиһан чагыңмы? Кайда ул? Булат, Булат бәгырем. Үзеңне дә, мине дә харап итәсең, монда калырга ярамый, әйдә, зинһар, качыйк. Тукта әле, аңлат әле. Кайда ул ди? Анда Зафираны мыскыл җибәргән. Монда сине. Юк. Ул эт белән бөтен эшне бетереп китерә кирәк. Кайда ул? Өйдәме? Юк, Хәзер мин Булат аны- бәгырем, зинһар, качыйк. Ничего, трансляция идет, просто звук. Главное не делиться. Так, пофиг. Мне нифига не ладно его, не 2 часа. Поднеси просто. Ну, чтобы раньше не подъезжал. 50 минут, до перерыв, 20 минут, да? 30 минут? Да. А. Сейчас еще 5 часов, 7 часов сидеть. Слушай, ну обратно как ехать мы обычно? Не понимаю, вы весело едете или вот так? Ну, иногда весело. Ну, сегодня как именно не знаем, поедете, нет? Ну, весело поедете тоже. Да нет, что, главное, сам что? Сам не А, не потребляешь? Да. Не, ну, просто я, насколько знаю, товарищи артисты как бы любители. Да, да, так есть. Я сегодня просто и повод такой, вы же там были, там это такое. Вам надо с 3 позвонить, до конца отправить. Мне завтра еще концерт. А, ну это новогодний, да? Да. Не, ну и, наверное, вот эти тоже прекрасно, да, по сути, это же театр привлекает. Ну, понятно. Ну, не базируется, а сам что-то. А сам муниципальный тогда театр. Ну, народ. Не, ну деньги все равно, наверное, район дает. Да, да. Ну, каждый год. А, вы просто собираете. Ну да. Самодеятельность. Все, короче, да, все кучу. Получается, ты единственный профессионал, да, который хоть как-то вообще как бы к театру какое-то отношение имеет. Ну, у меня работа всякая. Нет, я понял, я поэтому и говорю, что... Есть уж, который вот поет, жена у меня поет. Я слышал вначале, там, да, самый первый. Она у тебя профессионально занимается? Да, она вокал. Ну, Викава там тоже работает с тобой. Ну, нет, она работает в школе. Ну, и поет, и тоже поет. На концерте концерт? Да, на концерте. Там еще сейчас новогодний концерт будет, да, для жителей Муслимова? Да. А где, прям в декабре или у вас на улице? Ну, там. Может, на улице тоже свободно. Такая у нас звук хороший. Танцы. А. Так невозможно. Свет поставили. Ну, это новое, наверное, после ремонта. Ну, вернее, после ремонта. Театр. кешеләр утырып бетсә. Монда Илшат исемле малай тоже. Әзер булсагыз әйдә. Башладык. Залдан алабыз. Менә шулай әкренләп кенә. Мин занавесны ачам. Эх, егетләр, белмисез сез йөрәк хәлләремне. Аңлата алмауның авырлыгын белмисез сез. Булат энем, карап, карап торам да мин сиңа тагын бер карап куям. Моңланып, зарланып утырасың да, тагын бер үкереп куясың. Дөресен генә әйткәндә, качкынданы әрәм сиңа. Сөйгәнең дию пәрие кочагында ятканын белә торып, моңланып, уйланып, зарланып утыру батыр егеткә бер дә килешми. Тәндә җан барында сугышырга, көрәшергә, шәйләшергә кирәк. Көрәшмәгәндә, сугышмаганда, сиңа дигән мал башкалар кулында калачак. Син егет булсаң, я аны оныт та, онытмыйсың икән, үзең шушында алып кил. Шулай бит? Хәбәр биргәнемә ике атна булды. Үзе килеп чыкмасмы дип көтәм. Чыккан. Аның кулакларын ташлап, карурманга качкыннар янына синең тишек түбәле шалашыңа килеп утырды. Ул андый түгел. Хатын-кыз, хатын-кыз инде ул улым. Кәнфит, прәник, тәти яулыкка иманнарын саткан халык. Юк, ул андый пароладан түгел дим. Аларның пароллары бер инде, бер. Эх, егетләр, картаеп киттем менә. Болай зарланып, моңланып утыруларны бер дә белми торган егет идем мин. Башканы ни уй килсә, шуны ук башкарып чыга торган егет идем. Булат, молодец ул. Булатны обижать итәргә ярамый. Син дә Марияны сагынганда җырлый торган идең. Только ул начар хатын булып чыкты. Мине ташлап качты. Син дә җырлый торган идең. Җырлый идем дигән була, хәл дөрес танау. Җырлый идем шул. Ат син, җырлый белмисең. Җырлар өчен туша кирәк, туша. Синдә туша бар, Булатта да туша бар. Синдә туша юк. Син уңмаган бер начар фальшивый монетчик бар. Син кем, ә? Мин честный кеше. Мин чабата тукыйм. Мин скрипкада уйныйм. Скрипка. Синең кебек ялган монета ясап халыкны алдамыйм. Эх, егетләр. Син авылга кайтсаң, закон чыгып, мир сине кире какмас иде. Ә син вот авылга кайта алмыйсың. Баяр урманына кереп, яңадан шул тиен ун тиенлек юкә урлап, яңадан төрмәгә керерсең. Я бүгенге төсле кырмыска ашатып утырырсың. Син әле Пулатта яшәмисең. Мин кайчан да булса Пулатта торачакмын. Минем эшем, я пан, я пропал. Анау үлсәм үләм. Синең сыман авылга кайтып чабата тукымам. Әгәр дә закон чыгып, иреккә чыкса, иң беренче 25 сумлык. Аннары 100 сумлык. 100 Аннары 500 сумлык. 500 сумлык акча торак суга торган ставкасы. Дөньясын шундый кыздырыр иде. Төтене күккә күтәрелер иде. Ул вакытта мин первый гильдия миллионер. Полиция минем кулда. Полиция минем кулда. Прокурор минем кулда. Судья минем кулда. Даже акчаны да кулга алып. Ә син шушы урманда кырмыска ашатып утырачаксың. Бер фәрәз, закон чыгып, авылга кайтырга рөхсәт булса, бер фәрәз син чынлап та баесаң, син миңа бер 1000 сум биреп тормассыңмы? Бирмә. Ә, нигә? Сиңа 1000 сум акча биреп торырга син минем үги улыммыни? Юк, мин бит танышлык өчен, бергә урманда торганга гына әйтәм. Шәкер, Шәкер. Мин урмандагы, каторгадагы, төрмәдәге бөтен танышларыма меңәр сум акча бирә башласам, дөньядагы акча кәгазе түгел, тәмәке кәгазе дә җитә. Син кеше кулына карап туй итәргә маташма, Шәкер. Алданырсың. Молодец! Молодец, Тимур. Ата-ана укытып бирдем, Шәкер. Син, Шәкерт энем, егет кеше буласың килсә, минем арбага утыр. Валлаһи газыйм, мин сине кеше итәрмен. Мин сине шундый аргамакларга атландырырмын. Андый атларны оҗмахта да күрә алмассың. Йә, бәхетең сынап минем белән барасыңмы кочагыңда? Булмас. Куркам мин. Шул, куркак булгач, дөньяда ук тормаска иде дә бит сезгә. Сезнең бәхеткә дураклар күп шул дөньяда. Яхшы кеше ат урламый, шулай бит, егетләр? Эх, егетләр, ат дигәч тә йөрәкләргә зәм-зәм сулары койган төсле була. Белмисез сез, егетләр, ат урлавының рәхәтен. Ләззәтен белмисез. Менә караңгы төн ди. Ыңгыр капкасы алдына килеп туктыйсың. Йортта эт ягасың. Син тыныңны чыгармыйча күләгәсез тын торасың. Шул арада янмин пошкырып куя. Йөрәкләр тиздән каушуны сизгәндә кытыкланып китә. Сулышлар кысыла башлый. Аргамакның ишегендә чабата хәтле бикле йозак була. Бисмилла әйтеп, отмычка белән тик итеп бер борасың да, йозак шылт итеп борынын күтәрә дә куя. Абзар ишеге ачылуга, Карабодай басуындагы төсле хуш исләр аңкып китә. Аргамак җаным шыкырт-шыкырт печәнен кимереп тора. Сылу кызлар көлгән төсле көянләнеп пошкырып куя. Шуннан Борышлап, сырт капкадан акрын гына алып чыгасың да, әгүзе бисмилла әйтеп атланып, Менә шул чагындагы рәхәтне әйтәм. Кыз куенына керүләрен ишеттем. Калтырап, иркәп торган нык дәүләтне аякларында шундый итеп кочаклыйсың. Менә шунда үзеңнең гәүдәңне аның гәүдәсе белән бергә куылсаң төсле сизәсең. Эх, егетләр, белмисез матурлыгын, тәмен. Рәхәтен белмисез. Миңлегали. Әйе. Ә шул вакытта эләгеп, кабыргаларыңны сындырганда син ни сөярсең, ә? Дурак син! Болай булгач, синнән ир дә тумас, кыз да тумас, туса да тормас! Эй, ат күргәнең бармыни синең? Бер кыз өчен суешып, кеше үтереп йөргәнсең, дурак. Әнкәсе аңа кыз беткән дөнья. Андый аргамаклар өчен кабырган түл, баш та жәл түл, бөтен аны мохы. Егетләр, карап, карап торам да сезгә. Тагын бер карап куя. Тагын бер карап куй. Бәрәкәтсез, төпсез сүзләр сөйлисез. Берсе ат урлау белән мактана. Икенчесе ялган акча салып, дөньяның төтене күккә күтәрмәкче. Әгәр диде ул, савадан чыгарган бер Бетерә, бетерә инде ул юкә белән бергә яраланган. Яй-ярый егетләр. Берегез арган авырлары. Икенчегез миллионер булды. Шуннан ни булды? Илгә ни файда? Илдә минем ни эшем бар? Миңа үз рәхәтем рәхәт. Лаш, Хәйдәр карт әйтмешли, сезнең әле лаек шылтасы кешеләрегез юк. Сезнең егетләр менә бу һөнәрләрегез коры матурлык кына. Ә үзегез коры юлбасарлар менә. Ә синең урядник, стражник үтергәннән кемгә файдасы бар? Кемгә файдасы булсын ба? Кемгәме? Илгә файдасы булсын, илгә! Менә шул вакыт землемер белән урядникны чәнчемәгән булса, түбән булыр, маярга китә иде. Ил өстенә төшкән бәлане бер ялгызым күтәрдем дә, илне бәладән коткардым. Минем артымда улым да, кызым да, чуртым да юк. Ил өчен эшләдем. Закон чыкса, Аллага шөкер. Мине илдә ике куллап каршы алалар. Җыеннарда ул да кунакта була. Менә сез ил йөзенә кызыллык кына китерәсез. Правильно, Шәйхи бабай, правильно ты говоришь. Правильно дигән була шушка танау. Авылга кайтса, приговор җыеп, аягына асып куялар бит. Егетләр, мин авылга зарар китерде юк. Мин баярны яндырган еще яндыра. Мин авылга кайтса баярны яндыра, урманга кача. Мин 14 баяр яндырган. А ты жулик! Фальшивый монетчик! Ә син мине! Тимош! Соңгы арада канатлары өскә күтәрә башлады. Яхшы вакытта чыгып та моннан. Чыгып китмәсәм нишләрсең, ә? Син! Каторжник, кеше утыручы! Балалар. Сине! Анасы егетләр, балалар. Бир пычагыма! Әгәр дә бу хәл тагын кабатланса, син беләсең мин сине нишләткәнне. Кара әле, каторжник. Пычагын синең өчен актарып чыгарган Югал! Кыланасыз, балалар. Ни кыланасыз? Качкын башларыгыз белән. Менә балалар, бәрәңге дә булган. Бергә утырып ашарбыз. Шәкерт бирә. Ни генә кылабыз, ә? Тимур. Иртәгә таң беленгәч, Миңнегали белән апау көтүенә барырсыз. Ярар. Барып, Ана, сыер булса да сыер. Эшләп. Быел егетләр кышны соры урманда каршы алырга туры килә. Терәк, иртәгә ничә кыз белән авылга барырсыз. Бәрәңге алып кайтырсыз. Ула, менә, соңгы арада бөтенләй боегып калдың. Әнкәсен сагынгандыр ул. Сагындым шул. Мин дә бит синең сыман туң йөрәк түгел. Синдә туңы да, чи дә, пешкәне дә юк аны. Авылда булсаң, хәзер әнә ботка ашап ятар идең, ә? Без христианнар үлгәч, Алла теге дөньяда бәрәңгене пюре итеп, майга бутап ашатыр ди безнең поварка. Әпине балга манчып Безгә Петрәйдос теге дөньяда да шушылай качкынлык сыман качып кына йөрергә туры килә. Ана, иртәгә бәрәңгене күбрәк алып кайт. Теге аракы заводы кырын асып тор. Син, Шәйхи агай, юкка алай уйлыйсың. Без барыбыз да мәзлумнар. Мәзлумнар оҗмахлы булыр дигән китап. Әке, ташла шул әкиятләреңне. Булат абый, ачуланма. Син, син надан кеше. Син Ходайны күрмәгән. Син беләсеңме? Юк, мин китаптагыны гына әйтәм. Куй әле шул китапларыңны бит. Минем кәләшне урлаган ишан да бит гел китаптан гына сөйли торган иде. Ә ул китап безгә нәрсә ул? Аяк подметкасына да ярамый бит ул. Расыллар. Егет дисәң, егетнең асылы. Ир дисәң, ирнең батыры. Кеше дисәң, кешенең әүлиясе. Әүлия кеше үтерәмени, ә? Син кешене түгел, Алланы да үтерер идең. Нәрсә? Алланы үтерергә син еврейме әллә? Син, Булат энем, телеңне кыскарт. Алла белән маташма. Баядан бирле тыңлап торам да, мин сине һаман Алла белән булышасың. Синең үзеңнең динсезлегең җиткәч тә монда мөселманнар бар. Синең мөселманың ул бит матурларга гына ярый. Туктале, чүшмә! Юкса иманың кяфер булып чәчелеп китсә китер. Алла өчен чукынып китермен беләме? Чукын! Туктале! Тукта, тукта ул! Поп бит Алла урынына калган. Алла кая киткән? Тагын кая киткән? Аны ябырыйлар үтергәннәр. Зәх Попов үтерсә, бала яхшы. Ишаннарны да шулар белән бергә. Во-во-во, бала яхшы. Син әнә побыңны үтер, анда минем эшем юк. Безнең мосылманнарга ишаннарына тиясе булсаң, менә моны күрдеңме? Миндә дә бит ул бар. Егетләр, Алланы мыскыл итәргә рөхсәт юк, белегез аны! Юкса чукынып шәһит китсә китәрмен. Бер Алланы хурларга ирек бирмәм. Юкка кызасың. Үртиләр бит, Миңлегали. Үртәгән намазын Күрсәтермен мин аларга! Күрсәтермен мин аларга! Күрсәтермен мин аларга! Менә хәзер олау атласаң иде. Ай, ай. Көлке көлке белән. Көннәр атналарны, атналар айларны, айлар елларны уздыра. Очы кырые күренми. Эх, егетләр. Кайчан вакыт соң шулай? Кар урман эчләрендә ач бүреләр кебек булып торган. Кайчан без шуннан чыгарбыз икән, ә? Кайчан безне стражниклар, урядниклар сатсаклап тормас икән, егетләр? Сез ничек уйлыйсыз, ә? Без патшаның закон чыгарганын көтәбез. Шулай бит, егетләр? Питрәй, куй әле шул законнарыңа. Может, война булыр, а может, наследниклар, а? Әллә әйтә, түрәләр каршына барып, баш иясең икән ди. Улар ни? Бәлки кызганып азат итәрләр иде. Кызганырлар, әйе. Менә сине, шәкерт, солдаттан качкан өчен 6 елга каторгага тыгып куярлар. Миңлегалине ат урлаган өчен 9 елга каторгага сөрерләр. Рәхи агайны кеше үтергән өчен гомерлеккә каторгага. Ә биш булса, алпавыт именесен алып барырлар да, теге зур агачка асып куярлар. Менә шул сезнең законыгыз, ә? Син, энекәш, үзеңә өлеш чыгарырга оныттың, ә? Шулай. Сине дә кеше үтергән өчен голова итеп куймаслар, ә? Шулай, шулай да бит. Мәңге урманда торып булмас. 10 елдан соң булса да ирекле булып каторгадан кайтып булыр иде дип. Кайтырсың, әйе. Каторгада рәхәт булса, Тимушаннан качмаган булыр иде. Эх, егетләр. Йомгакны чуалтуы җиңел, сүтүе кыен икән. По-моему, вот нәрсә. Урманнарда полно качкын. Шул качкыннар крестьяннар белән бергә булып чыга. Имәгиләрне яндырган помещиков, крестьян черту матери. Даже черт с ним. Патшаны төшергән. Ну тогда кем булган? Иначе бы пропал бы башка. Патша булмаса, атам башы каламыни, ә? Ә? Закон кем чыгарыр патша булмаса? Акча кем сугар, ә? Үзенең юкка кайгырасың. Муены булса, аны тота була. Ну да, ну да, ну да. Вот, например, Болотников, Булаев, Степан Разин, Пугачев, беләсез нишләгән? Нишләгән? Всех дворян чиновников суйган. Аннары үзе суйганнар. Что ж, безгә бары кем калмаган. Бүген суйган, иртәгә суйган. Не все ли равно качан? А вдруг, если победа? Ул чагында у, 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 Патша булмакчы булдыңмыни, ә? Зачем? Патша вакыт патша булмаса, кирәкмәс. Эх, егетләр. Үз вакыты белән килә, көтәргә генә. Егетләр, карагыз. Ул-бу була калса, уң кулга күсәкне, билбауга мылтыгын кыстырып, походка чыгарга мин әзер. Менә, егетләр, 12 ел буе качкын булып. Алган гомеремне дә шушы кар урманда каршылармын дип. Егетләр, менә мин сезгә бер бәләкәй генә үтенечем бар. Яңа гына бик матур җырлап китә үзебезнең кар урман. Мин үлгәч, менә шушы кар урман җырын җырлап, мине үзем сыман бер кар имән төбенә куяр. Булырмы, Шәйхи баба? Имәннең кайрысын юнып, әллә ел качкын булып яшәүче Шәйхи картның кабере менә шушында инде дип, шәкерт син язып куясың. Дөньяның тәгәрмәче бер борылыр. Безне дә искә алучылар табылыр, ә? Егетләр, минем сезгә бер йомышым бар иде. Шәйхи агай, син дә яхшылап тыңла. Белгәнегезчә, минем сөйгәнемне ишан үзенең тозагына тыкты. Хәбәр биргәнемә 2 атна булды. Әлегә хәбәр юк. Остазбикәлеген ташлап, кара урманга озын борын туйдырырга синең янына килергә син аны үзең төсле дурак дисеңме әллә? Кысылманы син. Синең ни эшең бар анда? Әгәр дә шулай булса, яисә ул ишанның байлыгына, малтарына кызыгып шунда кала. исә ул ишанның тозагыннан котыла алмый. Егетләр, мин бүген шул зур сәфәргә чыгарга җыенам. Кайсыгыз минем белән кияү егете булып бара? Атларын, атлар кайсы качкан күрә күрә мин барам. Шаны йорттан яндырасыгыз килсә, мин сезгә барып чыкмаячак. Мин дә барам. Барасың, барасың. Шәйхи бабай, бәрәңге ишан бакчасыннан казыганда ничек була? Кияү егете булып минем дә барасы килә. Мин бармыйм. Нигә йөрим алай? Шан хәзрәтнең бәддогасына Торгызу! Куркам ул, Аны таларга барганда мине чакырырсың. Куркканымны, куркмаганымны күрерсең. Әйдә булды талашар. Я, я, качан юлга чыгабыз? Егетләр, мин үзем тимерне кызуында сулыям. Бүген чыгып китсәк яхшы булыр иде. Безнең бит әле алга куелган эшләребез юк. Шулай егетләр, әле бүген иртәгә чыгып китсәк тә, бер өч көннән генә барып җитәрбез. Тимур, иртәгә алып күрә алгач, әзрәк Зәмзәм суы табып Кая шундый торып үткәрәбез, егетләр, ә? Егетләр, минем туйны шундай итәрбез. Кызыл әтәчнең койрыгыннан барлык дөнья якка. Ышаным булаты, яхшы яна. Егетләр, Кыланышыннан Дүрт көн дәш өстенә, шәлперәйгән картка да чыкмас идең син. Аның хуҗалык итәсе килгән, ишан хәзрәтне үтереп, бу базар серкасы белән хуҗа булмакчы булалар. Әйе, кечкенәләре кем булмаган, нәрсә Үтер мине. Үтер. Сине куйдымнан булганчы җаным тәнемнән чыксын. Әссәламегаләйкем! Әссәламегаләйкем! Ни юк бугай? Карт абыстай! Ау! Карт абыстай дим! Нишлиләр анда? Кемнедер кыйныйлар бугай. Инде нишләргә кирәк? Керсәң, мулла абый кыйный. Өйгә кайтсаң, әни кыйный. Менә ничек сука ташка терәлә икән ул. Карт абыстай! Ау! Карт абыстай дим! Карт абыстай! Галәми агай! Галәми агай дим! Нәрсә акырасың син анда, укай? Үлгәннәр дип белдеңме әллә? Әссәламегаләйкем. Вәгаләйкем әссәлам. Кем көтә? Аш өстәлгә куелды. Абыстайларны көтәләр иде. Әни әйтә, хәзер үк килсеннәр ди. Токмачым куера ди. Бар үзләренә әйт. Өйдә кеше юк бар Галәви агай. Инде өченче тапкыр килүем. Барасылары килсә барырлар. Галәви агай! Акырма дим мин сиңа. Мунчадагы тавыкларымны куркытасың. Бар ишекне төбергә. Ти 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 ти. Ти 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 ти. Өченче абыстай! Өченче абыстай! Дүртенче абыстай! Бишенче яши! Әссәламегаләйкем. Алейкум ассалам. Әни әйтә, абыстайлар куера ди, тукмаклар килсеннәр ди. Әни әйтә, абыстайлар куера ди, тукмаклар килсеннәр ди. Берәй аңлашылмый ни. Саф-сафта аңлатып сөйлә әле. Әни әйтә, тукмачым куера ди, абыстайлар килсеннәр ди. Шулай генә бәле белән туглап торасың. Чучка малае сафсата. Эй, син, фиргавен токымнары! Чыгыгыз әле! Әле ашка чакыра килгәннәр. Нигә чакырдылармы? Корт авыздан гына килсен диделәрме? Әйе, сине генә чакырганнар ди анда. Ана сине үзеңне зыяратка чакыралар ди. Юк инде, алай икәү генә сыйланып йөрмәгез әле. Бу юлы минем нәүбәт. Әни әйтә, бары көтүләре белән килсеннәр ди. Аш итәрлек. Ярар, акыллым. Бишенче абыстай авырый, дүртенчесе кайтып җитмәде. барам. Әнкәй шулкадәр сыйлады үземне. Тутырган тавык, ике төрле паштет, бәлеш, гөбәдия, бал чәкчәк, кәнфитләр итә шартлый итеп. Юкка сатасың! Шартлыйсың, карга. Шартлый. Әмма ишан хәзрәткә күчтәнәч алып кайттым. Кая? Кил дә кара. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу юлы Коръәнне үзем укырмын. Тот капчыгыңны. Минем нәүбәтем сәдака да миңа. Синнән сорамыйлар, сәдакасы да миңа булыр. Коръәнне теләсә кайсыгыз укыр. Анда минем эшем юк. Сәдакасы үзенә булыр. Ой, ей, акыллыма. Коръән уку миңа, садака аңа икән. Кем кызысың әле син, кем кызы? Әйтмә инде, әйтмә. Наданнар белән надан булыр хәле юк. Коръәнен теләсә кайсыгыз маташтырыгыз, сәдакасын үзем алам, Аллаһы боерса. Куй, убырлы карчык. Куш сәдакаңны. Куй Аллаһы. Йортлары шушы дигәннәр иде. Үзләре күренми ахры. Эчтә генә кара. Кара әле, кайчан итә күрмәсен, әйбәтләп сакла. Төшендеңме, Галәви? Нәрсә, нәрсә? Туктагыз, yorulmaz бер дога кылыйк. Әйдә. Ey Ходаем, син үзең, Мажидларны ач күзен, Мәҗлесләр булып торсын, Җәй, кыш, язын һәм көзен. Йортка бәрәкәт җибәр, Гыйззәт ишанга үлем, Яшьлегә кияү җибәр. Амин, Аллаһу әкбәр. Әйдәгез! Әйдәгез! Обыр кулында күпме мал әрәм ята бит, ә? Сабанга җитсәң, сабан кигәрек мин сиңа әйтим. Ай, әрәм яталар. Син кем? Вәсилә, ахирәткәем хәбәр китердем. Саташамы мин юкса? Заһирә җаным ничек килә син? Булат абыйдан хәбәр алып килдем ахирәт. Булат бәгырем исән. Я Заһирә кайда нишләп йөри сөйлә ахирәт сөйлә. Бая урманда икән ул. Үзе генәме? Юк, юк, ахирәткәем, алар анда бик күпләп ди. Минем хәлләрне ишеткән ахирәткәем миңа ачуланмый бу. Ишеткән ахирәт. Язган хаты синең турында. Хат. Үзе китердеме? Юк, ахирәткәем. Хәерче булып, минек сакаллар таккан бер иптәше алып килде. Ахирәт ни бит? Бу хатны алганыбызга ике атна вакыт үтте. Ике атна? Иртәрәк китереп тапшыра алмадым шул. Әни үлде. Аны җирләдек. Урак җитте. Фатыйма җиңги үлдемени? Җирләгәнебезгә ун көн булды. Булат абый югалганнан соң, әнкәйне шәһәргә чакыртып, бик каты кыйнадылар ахирәт. Шуннан тернәкләнә алмый гүр иясе булды. Эй, ахирәткәем, мине дә бик каты кыйнадылар, бик каты кыйнадылар. Эй, мескенкәйләрем! Эй, мескенкәйләрем! Ярый әле Булат бәгырем исән. Үтергәннәрдер дип уйлый-уйлый, акылдан шаша яздым. Хатында бит үзенең кайда икәнлеген дә әйтмәгән. Ахирәт, аны хатны алып килгән иптәше әйтте. Абый сине үзе янына чакырган. Чакырган? Әйе, әйе. Сыерчык авылы янындагы Бояр урманына килергә кушкан. Ахирәт, мин белештем, ике көнлек юл ди. Көткәндер, көткәндер дә. Ләйсәнәнең киләсе килеп дип кайтып киткәндер. Иртәрәк китереп тапшыра алмадым шул хатны ахирәткәем, зинһар ачуланма. Заһирә, бик уңай чакка туры килдең. Өйдә берсе дә юк. Әйдә качабыз. Ахирәт капканы бикләп чыгып киттеләр бит, ничек чыгырбыз соң? Теге карт үләтнең мендәр астында ачкычлары бихисап. Шулай. Син шушында гына торып тор, мин хәзер. Берәрсе ярамас микән? Хәзер, Заһирә, хәзер. Хәзер, Заһирә. Галәви! Галәви, ач чукрак ишәк! Әү, хәзрәткәем, кайттыңмы әллә? Ач, хайван! Хәзрәт, хәзрәт. Бөтен ихатагызны алып чыгып китсәм дә ишетмәссез. Ну-ка! Галәви. Әү? Ярма. Бүген аналар мәктәптән куям. Ник? Азна урманда качкыннар пәйда булган ди. Юлдан Кем син? Җырусың, хәзрәт, билләһи. Мин бер генә адам түгел. Син кем? Кем син? Мулла йортына сәдака сорарга килгән идем. Соң, сәдака сорарга мулла йортына киләләр димени? Сәдака бирергә килдем дисәң, бер хәл инде. Тукта, тентеп тикшер әле, бер нәрсә урламаганмы, карак ташлаган бит. Бер нәрсә чәлдермәгәнме, Фатыйхамы? Юк, хәзрәт, юк. Карале син, малай актыга. Капкалар, коймалар бикле булгач, ничек кердең монда? Кем кертте сине? Кем кертте сине? Кем кертте? Койма аркылы кердем. Койма аркылы ди. Ахмак. Бер тентеп тикшер дә, үрәтниккә илтеп тапшыр. Үрәтниккә? Үрәтниккә! Карасыннар, карак ашаган бит. Карале, малай. Ничек керәсе икән? Аркылы йөрми идем. Соң, мин күрмәдемме? Юк. Күргән булсаң, мин сине сыраңнан тотып, җиргә бер алып булыр идем, бәхетсез күрмәгәннәр. Әйдә! Кайда? Үрәтниккә! Юк, җаным, үрәтник алган күренмә инде, юклар. Әйдә, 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 дигәсең. Ой, җаным, зинһар өчен бер көн бушка урам, урам. Микрофон анда бугай. Әйдә, дигәч, әйдә, дигәсең. Юк, бара, дигәсең. Бу минем сценада кызыл микрофон прописан була, если что. Тук булыр иде. Без аңа тиң түгел. Әйдә, әйдә, әйдә. Абыҗан, сине хәзер төшмә. Мин таң әтәчләре белән килеп җитәм. Абый, урамны урам. Әтәчләре белән син үзем чыгарып җибәрермен. Әйдә, риза булмасаң, үрәтниккә, әйдә. Абыҗан, зинһар күренмә инде. Абыҗан, зинһар. Киткәнемдә Иван хәзрәт. Ничек киткәнемдә? Үрәтниккә бармыйм ди. Урагымны бушка урырмын ди. Карак, урак, ура, беләсең инде, ахмак. Нәрсә биеп торасың монда? Кая кара? Каракка салмаган ул, хәзрәт. Кемгә сала? Әллә печәнлектә генә кундырыйкмы, хәзрәт? Ой, Бара, китәр монда. Ну ладно, не, на самом деле, если я туда прижму, меня убьют вообще. Субханаллах. Все, хорошо, давай, давай, на служебном жду. Паразан, кызма киленчәкме? Давай. Кызма киленчәкме димичә, ахмак. Кыз хәзрәт. Кыз да икәнсең, кияү дә икәнсең. Кызым, коймалар, капкалар аша керү гөнаһ итү беләсеңме шуны? Карале, кызым, сиңа караганда синең бит күкрәк авыру булырга ашаган күкрәкләр сызламыймы, а? Юк, хәзрәт, бер нәрсәм дә сызламый. Алай хак итмә. Күкрәккә җеннәр килеп ялый. Алар иманны кимереп ята. Аларны кысып тузгытып, куып чыгарга кирәк догалар белән. Нишлисең? Мунча ишек ачыкмы? Бикле, хәзрәт. Синнәр. Орта абыстайларда. Тиз булып чык. Хәзер. Үле, күкрәкләреңне. Хәзрәткә нәрсә булды сиңа? Нәрсә? Кара. Каракошны тоту юк инде ул, хәзрәт. Үзеңә дә булмады, Фатиргә дә булмады. Нинди һәйбәт карак тотып биргән идең бит, ә? Бу чакырма булмый гына. Ике чакырма бирсен яме. Карак кызы тотсаң, уйны ишеттеңме? Ишеттем, хәзрәт. Аңладыңмы? Аңладым. Фонарьларны әйбәтләп яндырып куй. Китап яктылыкны ярата ул. Ярар, хәзрәт. Мунчага дигән була. Печәнлек кенә ярамаган аңа тагы. Мин дурак, ишан хәзрәт җүләр. Көй кадәр гәүдәсе белән шуны ычкындырды бит, ә? Ак тәре. Әзрәк итеп алырга кирәк. Алҗатты бу арада. Галәви агай! Әй, Галәви агай! Карак кызы! Галәви! Шундамы? Ишан хәзрәт төшә. Бәйсәрә кайда? Тәрәзәсе караңгы бүлмәдә. Менә монда. Кайсы? Менә, менә бу тишеклесе. Караны. Тамаша күрмәсә ярыймы? Аңладыңмы? Аңладым. Шикле утыр.